Исәнмесез, җилләр, туган җилләр, кайтып килә сезнең улыгыз. Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачылар. Бүген 1 сәгать дәвамында лайыклы хит тапшыруында сезнең белән мин, Фәрит Таишев булырмын. Тирә-якта сабан туйлары гөрләп узды. Артистларның Instagram битләре дә шаулады. Быел җырчылар кайларда булган? Бүгенге яңалыклар шул хакта булыр. Искәртеп үтәм, яраткан җырыгыз өчен Майдан ТВ сайтына кіріп, тавыш бирегез. Лайклар көн сайын кабул ителә. Лайклы хитта беренче тапкыр кунакта Нурлат егете Рафис Калимуллин. Сәлам, Рафис, ничек хәлләрең? Әйбәт кенә. Аллага шөкер. Зур сәхнәгә чыгарга сиңа кем этәргеч бирде? Ялгышмасам, син тәүге адымнарыңны райондаш Фирдус Тямаев төркемендә ясадың. Беренче адымнарны ясадык инде студент вакытта сәхнәгә. Инде җырлап төрле конкурсларда катнаштык. Инде Фирдус Тямаев белән мин Мәскәүдә яшәп кайтканнан соң, бергә танышып эшли башлаганнан соң, ул инде күбәй бергә өйрәттек. Инде шунда кызыксындым сәхнә белән. Артист булу өчен нинди сыйфатларга ия булырга кирәк? Миңа калса, артист булыр өчен бик тырыш кеше булырга кирәк, харизмаңда булырга тиеш, тавышыңда булырга тиеш, тәртибеңдә булырга тиеш. Һәр вакытта да үз эшеңә хыянат итмәскә бирелгән икән җырга, актерлыкка һәм башка бергә ул син ул эшеңне төгәл иттереп 100-150% эшләргә тиеш. Бик дөрес. Әниең дә бик матур җырлый. Концертларында әниең дә катнашамы? Концертларда катнаша, кайбер чакта инде без мәҗлескә дә бергә йөргәлибез, халык сырый, чөнки аның тавышы минем тавыш белән чагыштырып булмый, аның моңлы, сузып җырлый торган җырлары. Біз бит инде күбрәк теге темплы җырлар җырлыйбыз, халыкның күңелен күтәргә дип, ул инде сузып җырлый башласак, анарга якын да килеп булмый. Шуның әнине мин хәзерге вакыттагы моң иясе дип, теге үзем белән һәр вакытта йөртәм. Синең өчен близ сораштыру әзерләрик. Ул сорауларга тиз арада җавап бирергә кирәк. Син әзерме? Әзер. Эстрадада яраткан җырчың? Резидә Шәрифиева. Охо. Бүләкләрне бирергә яратасыңмы, әллә кабул итергәме? Күбрәк кабул итергә яратам. Сезнең девиз? Минем девиз инде тормыш юлында һәр вакытта да алга, әгәр егылдың икән, абындың икән, торып бас та егылганның турында оныт, кирдән алга. Шәп. Начар гадәтләрең бармы? Начар гадәт дип анасаны булам икән, авылны яратам, һәр вакытта да кайтырга тырышам. Юк, синең инде. Минем шул хәтле күп хәзер әйтә дә алмыйм. Юк, бунда туры эфирда мин аны әйтмим тиште. Алар бездә дә тулган инде. Шулаймы? Үзең шикелле кеше белән дус булыр идеңме? Юк. Нишләп? Чөнки минем вакыт юк. Шалтыратканда турып кына алмыйм. Менә бит. Начар гадәтләрең күп. Начар гадәтләр бар да. Ансы да дөрес. Тамашачыларга нинди теләкләрең бар? Тамашачыларга теләкләрем саулык, сәламәтлектә яшәргә. Һәм инде җырларны тыңларга, җырлап биеп яшәргә. Безнең өчен тавыш бирегез, минем өчен тавыш бирегез, җырларыбызны тыңлагыз, концертларыбызга йөрегез. Төрле сәбәп табып юктан да Син никтер күремәдең шулы мине Алыштырып куйдың ятларыга Тешләремә килеп керәсең иде Нигә һаман искә төшәсең Мин оныттым инде күптән сине Бәлки син дә шулай итәрсең Тешләремә килеп керәсең иде Нигә һаман искә төшәсең Мин оныттым инде күптән сине Бәлки син дә шулай итәрсең Хәзер инде нигә кирәк миңа Сөям сине диеп әйтүең Миңа да бит авыр булды башта Кайтыр диеп сине көтүең Тешләремә килеп керәсең иде Нигә һаман искә төшәсең
şulay itersin. Düşlerime kilip gireme büten, yaralanga canlı yarısıdı. Siyutun min söndüredim küpten, bulmayanı kiri kabızı. Düşlerime kilip giresin de, nige haman iskep düşesin. Min unuttum indi küptelisine, belki sin de şulay itersin. Düşlerime kilip giresin de, nige haman iskep düşesin. Min unuttum indi küptelisine, belki sin de şulay itersin. Düşlerime kilip giresin de, nige haman iskep düşesin. Min unuttum indi küptelisine, belki sin de şulay itersin. Düşlerime kilip giresin de, nige haman iskep düşesin. Min unuttum indi küptelisine, belki sin de şulay itersin. Min unuttum indi küptelisine, belki sin de şulay itersin. Aygül Zakirjanova jeyge zor planlar kurgan. Яңа жырлар яздырырга, яңа программа өстендә эшләргә, клип төшерергә исәп дию. Бу атнада Айгөл 7-нче урыннан 9-нчы урынга төште. Шуңа күрә дуслар, Айгөл өчен тавышларыгызны кызганмагыз. Şey içesin mi oğlum? İçemem bırak. Hey manisi oğlum. Sen hala yasın mısın şey? Ne oğlum? Sahneye de gerek bir tane. Sen gerek misin bir tane? Yazgı gürülüktey Oğup bara yeşillik Qorlı bızlı yılğa yarından Sin unutma minni Qora күзләремә Kitip baram senin yanыңнан Yanarsın utlarda Iske alğan şokta Күзләреңә тулыр яшьләрең Тигендә мин булмам Аерылда юллар
Unutturga kirek ötkenni. Студиябызда қонақта талантлы жыршы Вали Фазлы Ахметов. Сәлем достым. Ассаламу алейкум. Мәйдан каналында күрешүбезгә шатмын. Кәефләр яхшымы? Яхшы. Вали Инстаграмда бик сирәк күренәсең. Ни өчен? Анда бит инде кызык әйберләр төшерергә кирәк. Мин үзем бит инде уялчан кеше. Шуңа күрә бераз шул уялып каламдыр инде. Хәтта ул була да инде кызык әйберләр. Ләкин мин аларны күрәсең инде төшерергә ничектер онытамысың инде. Өлгермеймсең инде. Яңадан кайтсак инде ул вакыйгага яңадан аны төшереп инде ул кызык килеп чыкмый. Ә менә дини кеше буларак аккаунтны ничек алып барасың? Дини буларак, дин бит инде ул безнең ички дөньябыз. Мин әйтмәс инде, мин бик шундый дини кеше, теге хәзрәт кеше, мулла кеше инде. Мин динне тотам үзем өчен һәм Аллаһ өчен инде. Һәм инде Инстаграмда дин ягыннан мин күбрәк тырышам күрсәтергә үземнең дини җырларымны. Шул нәшидләр, мөнәҗәтләр инде. Шунсы миңа менә бик кызык инде хәзерге вакытта. Һәм мин күрәм, кешеләргә дә ул бик ошый һәм тыңлыйлар. Вали, җавапларыгыз өчен бик зур рәхмәт. Ә хәзер блиц сораштыру. Әзерме? Әзер. Яраткан цитата. Әлхәмдүлилләх. Физика фәненнән нинди билгегә укыдың? 4-кә. Нинди һөнәргә өйрәнергә телисең? Төрле һөнәрне өйрәндем. Ул әйтик, җырлау, стройка якларыннан да бик күп инде беләм, чөнки аның белән мин шөгыльләнәм. Тагын ниндидер һөнәр белмим. Башка һөнәр кирәкми? Кирәкми. Әйе, булай да җитә. Аллаһка шөкер. Аллаһка шөкер. Фатир яки үз йортым? Үз йортым. Чит илдә ял итү яки авылга кайту? Авылга кайту. Ул әти-әниләр, әби-бабайларның туган җирләре, анда без инде уйнап үстек. Бик сагындыра. Вали, җавапларың өчен бик зур рәхмәт сезгә. Хөрмәтле тамашачылар, Вали һәм Гөлназ өчен лайклы хит парадта тавышларыгызны бирегез. Бирегез. Рәхмәт Фәрит, рәхмәт тапшыру өчен. Шат булдым сезне күрергә. Рәхмәт. Рәхмәт. Uçlaştık biz dünyanın şeşik atkan şağında. Jırladı kük bütün cihan. Uyandı gözler, ey yürekler. Aşkınıp diptiler, birge bulit dediler. Barakallahu lakuma ve baraka aleykuma ve cema'a beynekuma fi hayrin. Bu bəxtli nikah günü unutulmasın ömürge. Siz kişirgen güzel suyu nasip olsun her kimge. Bu bəxtli nikah günü unutulmasın ömürge. Siz kişirgen güzel suyu nasip olsun her kimge. Nikah günü. Sınavlar korkunç tügel, nakinan o barında, nakinan o barında. Allah sözündən çıkma biz. Yürek dipken çağında, yürek dipken çağında. Barakallahu lakuma ve baraka aleykuma ve cema'a beynekuma fi hayrin. Bu bəxtli nikah günü unutulmasın ömürge. Siz kişirgen güzel suyu nasip olsun her kimge. Bu bəxtli nikah günü unutulmasın ömürge. Siz kişirgen güzel suyu nasip olsun her kimge. Nikah günü.
Tilaklar tilab tuymay, tilaklar tilab tuymay. Qulların qiblaga bağlab, Allahqa du'a o'qay, Allahqa du'a o'qay. Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khayr. Bu baxtli nikoh kuni unutulmasın ömürge. Siz kişirgen güzel suyu nasip olsun her kimge. Bu baxtli nikoh kuni unutulmasın ömürge. Siz kişirgen güzel suyu nasip olsun her kimge. Bu baxtli nikoh kuni unutulmasın ömürge. Siz kişirgen güzel suyu nasip olsun her kimge. Bu baxtli nikoh kuni unutulmasın ömürge. Siz kişirgen güzel suyu nasip olsun her kimge. Nikoh kuni. Алсу һәм Азат Фазлыевлар быел сабан туйларында гомумән катнашмаган. Ни өчен икәнен Азатның үзеннән сорадык. Быел безнең өчен иң мөһим булган чарага бардык. Ул Санкт-Петербург шәһәрендә узды, диде җырчы. Atlak var jirden nişek rəxət Şitəkləşib quldan qullarımı Rəhmətlimin sina xudayım min Bir gəlişin mina qullarını Ətiyim dik durğan qullarım var Qullarımı qışar qullarım var Rəhmətlimin şuna xudayıma Şükür edib yaşayım bulğanına Ətiyim dik durğan qullarım var Qullarımı qışar qullarım var Rəhmətlimin şuna xudayıma Şükür edib yaşayım bulğanına Selametlik sırayım, hımır sırayım Yollarga suzup qullarını Tora yollarından alıp barışır Adaştırmayım ilim qullarını Ətiyim dik durğan qullarım var Qullarımı qışar qullarım var Rəhmətlimin şuna xudayıma Şükür edib yaşayım bulğanına Ətiyim dik durğan qullarım var Qullarımı qışar qullarım var Rəhmətlimin şuna xudayıma Şükür edib yaşayım bulğanına Ülkeden kilgen eytim bit ol Ulu kişi kulu diyüler Nasip içi Rabbim ullarıma En ileri kilenler Ətiyim dik durğan ullarım var Ullarımı qışar qullarım var Rəhmətlimin şuna xudayıma Şükür edib yaşayım bulğanına Ətiyim dik durğan qullarım var Qullarımı qışar qullarım var Rəhmətlimin şuna xudayıma Şükür edib yaşayım bulğanına Rəhmətlimin şuna xudayıma Şükür edib yaşayım bulğanına
Балам кичкене болу себепле быйыл сабан туйларда катнашмадым. Bu атнада bir баскычка көтәрелгән җырчы Альбина Абрамова. Ул җәйне туган ягы Түбән Камада үткәрергә теләвен әйтте. Туганнар, дуслар белән җыелып, ял итәргә исәп, диде Альбина. Ey Allah'ı biller bal şekerday diller Bigrekler demleyinde irkeminin yaratam digen Siyem digen sizlere Nazlarından erip gitem Barsın rahmet sina Şuna da bit Sin bir kaderle mina Ey Allah'ı güller bal şekerday diller Bigrekler demleyinde irkemini yaratam digen Siyem digen sizler Ey Allah'ı güller bal şekerday diller Bigrekler demleyinde irkemini yaratam digen Siyem digen sizler Şulay yaşik, şulay bulayıp Bül bulsun küngelebez Gel şatlıkta, uvanışta Uçsun her bir günümüz Ey Allah'ı güller bal şekerday diller Bigrekler demleyinde irkemini yaratam digen Siyem digen sizler Ey Allah'ı güller bal şekerday diller Bigrekler demleyinde irkemini yaratam digen Siyem digen sizler Bigrekler demleyinde irkemini yaratam digen Siyem digen sizler Рамиля һәм Рамил Хәйретдиновлар быел 2 сабан туенда булган. Алары да бер көнгә туры килгән. Бу арада Мәскәүдә эшлибез. 2 көндә 3 туйда булдык, ди Рамил. Акча җиңел генә килми ул, дип тә өстәде Рамиля. Sihirledi sirli gözleri Kulağımda işitile nazlı sözlerin Min bəxtli senin bilen birge çağında Ömürlükə bulşu yanında İkev durmuş yuvarından arası iri Ömürlükə yarımı bulup alası iri İkev durmuş yuvarından arası iri
Күңелкәйем мәхәббәт сизәр Yüreğim, yüreğim seni öpüver. Bir қолыңны әйдә җаным атлый гел бергә Минем генә сөйгән ярым булшы гомергә Икәү тормыш юлларыннан барасы ирек Гомерлеккә ярымы булып каласы ирек Икәү тормыш юлларыннан барасы ирек Гомерлеккә ярымы булып каласы ирек Икәү тормыш юлларыннан барасы ирек Гомерлеккә ярымы булып каласы ирек Икәү тормыш юлларыннан барасы ирек Гомерлеккә ярымы булып каласы ирек Гомерлеккә ярымы булып каласы ирек Каласы ирек Лайклы хитта қонақта жыршы Арслана. Сәлем Арслана, нинди яңалыклар алып килдең? Сәлем Фәрит, сәлем майданлылар. Яңалыклар шул инде җәй тышта кызны лагерьга җибәрдек һәм иҗат белән шөгыльләнәбез, яңа җырлар язабыз. Соңгы звонок дип җырлыйсың. Кайда, кайчан, кайсы мәктәпне тәмамладың син? Фәрит, мин Чаллы шәһәрендә 16-нчы урта мәктәпне тәмамладым. Ә син кайчан мәктәпне тәмамладың? Мин дөресен әйткәндә әлдә укыйм балалар белән. Ничек классташлар белән очрашасызмы? Очрашканда җырлыйсыңмы анда, юкмы? Әйе, сыйныфташлар белән очрашабыз әлбәттә. Безнең хәтта WhatsApp'та чат бар, анда аралашабыз яңалыклар белән, балаларның ниндидер уңышлары белән уртаклашабыз. Һәм инде әлбәттә очрашканда җырлыйм. Кызың ничәнче сыйныфта укый? 3-нче сыйныфны тәмамлады быел Адамнар мәктәбендә, Аллага шөкер. Нинди сәләтләре бар? Сәләтләре бик күп. Җырлый да музыка мәктәбендә шөгыльләнә, биюче дә ул безнең бальный спорт бию белән шөгыльләнә. Ә бүгенге мәгариф системасына нинди үзгәрешләр кертер идең? Фәрит, бу бик җитди сорау. Бер үзгәреш кертер идем. Шимбә көне ял көне итү. Бик дөрес, бик дөрес. Калганы белән бик канәгать, чөнки безнең укытучылар белән дә, мәктәп белән дә, мөнәсәбәтләр белән дә бик рәхмәтлемен безнең мәктәбебезгә, укытучыларыбызга. Сәлам сезгә бик зур майдандан. Ә без сиңа блиц сораулар әзерләдек. Әзерме? Әзер. Алайса киттек. Яраткан татар әкияте. Әлбәттә, Шүрәле бик яратам. Гаиләгезнең туган көне. 15 июнь. Бах яисә Майкл Джексон. Бах әлбәттә. Илназмы? Әйе. Концерт яки театр. Опера театры. Машинада яки җәяү. Машинада. Җавапларың өчен бик зур рәхмәт сиңа, Арслан. Фәрит, рәхмәт җылы әңгәмә өчен. Дуслар, лайыклы хитта минем өчен тавышларыгызны бирегез. Барыгызга да яхшы җәйләр телим. Ялашау баса алмый, соңгы звонок тавышын. Һәр көн сине күрә алу, бәхет иде классташым. Соңгы дәрес, соңгы звонок, ник бераз соңламадың, сүзсез генә сөюемне.
Boşluydım Misine teneffüste Sıngı deriz Sıngı zvanok Nik biraz sınılamadım Süssiz güne Süyümde Gözümden onlamadım Sıngı deriz Sıngı zvanok Nik biraz sınılamadım Süssiz güne Süyümde Gözümden onlamadım Uzun teneffüs şekilli Ayrılgan yıllarım Başlanır da yana deriz Gelirsen kök yılmayıp Sıngı deriz Sıngı zvanok Nik biraz sınılamadım Süssiz güne Süyümde Gözümden onlamadım Sıngı deriz Sıngı zvanok Nik biraz sınılamadım Süssiz güne Süyümde Gözümden onlamadım Sıngı deriz Sıngı zvanok Nik biraz sınılamadım Süssiz güne Süyümde Gözümden onlamadım Sıngı deriz Sıngı zvanok Nik biraz sınılamadım Süssiz güne Süyümde Gözümden onlamadım Süssiz güne Süyümde Gözümden onlamadım Сабан туйлары бик күп, күбесе бер көнгә туры килде. Мин яраткан районым Арча сабан туена кайттым, ди Шулпан Әхмәтҗанова. Кичкенәдән күңел шунда тартты. Арча сабан туе һәр вакыт бик күңелле һәм югары дәрәҗәдә уза, диде безгә Шулпан. Табигатьнең төрле чагы була Кар буранда да ул яңгырда Бәйдәндә ышкына күңел кайша Була ала тыныч сабырда Мәхәббәтле йөрәк белән генә Төрләп китәргә без яраклы Менә шундый хисле шаян итеп Үзеңне дә миннән яраттыр Кыялардан кинәт ташланам да Тын яланда ялгыз моңланам Куып җиттем дигән чакта юк бит Хыял кача никтер югала Мәхәббәтле йөрәк белән генә Дөрләп китәргә без яраклы Менә шундый хисле шаян итеп Үзеңне дә миннән яраттыр
Сынауларны үтіп Көңілләрні сүйіп біргітік Сен мені тек өзім етіп ярат Бірден бірін өзім етіп тек Өзім болсағына бек матур мен Үпкәшілді шатта елақта Сен мені тек өзім етіп ярат Жалалығың беріп ерақтан Ярақлы Мәнә шундый хисле шаян итеп Үзіңні дә миннән яраттыр Үзің болсам ғына бик матур мен Үпкәшілдә шатта елақта Сен мені тек үзім итеп ярат Жылылығың беріп ерақтан Үзім етіп ярат Жалалығың беріп ерақтан Алина Сафиуллина быйыл берничә сабан туенда эшләгән. Балташ, Теләче, Мамадыш якларында булган ул. Мамадыш төрле уеннары, Балташ нәзакәтлелеге, тыйнаклыгы белән истә калды. Ә Теләче инде үзебезнеке, диде Алина. Күзләреңә
Ой башланганнан бирле Флора Талипова хит-парадта беренчелекне бирми. Сабан туена килгәндә Флора ханым быел Себернең Салым һәм Урмай төбәкләрендә чыгыш ясаган. Афәрин, Флора ханым! Туган телнең киләчәген уйлап, гөлдән тудым кабат. Кемгә кирәк йөрәгеңдә йөргән мәхәббәтле газап. Ялан тәпи салкын бызга басып, сүннә балкый. Ашыгыз дип кешеләрнең бикле, йөрәкләрен шакый. Кемгә дә беркем кирәк түгел, үз көчеңне жуйсаң, яшәү мөмкин җирдә тукыйлмаеп, әгәр йырткыч булсаң. Ялан тәпи салкын бызга басып, сүннә балкый. Ашыгыз дип кешеләрнең бикле, йөрәкләрен шакый. Ялан тәпи салкын бызга басып, сүннә балкый. Ашыгыз дип кешеләрнең бикле, йөрәкләрен шакый. Чыкмаган жан анда шайтан түгел, һаман өмет яши. Шул өметне көрәш жыры итеп, горур кеше яшни. Ялан тәпи салкын бызга басып, сүннә балкый. Ашыгыз дип кешеләрнең бикле, йөрәкләрен шакый. Ялан тәпи салкын бызга басып, сүннә балкый. Ашыгыз дип кешеләрнең бикле, йөрәкләрен шакый. Бүгенгә тупланган яңалыклар тәмам. Киләсе атнада лайыклы хитнең июнь айын җиңүчесе билгеле булачак. Яраткан җырыгыз өчен тавыш бирергә ашыгыгыз, дуслар. Ә мин, Фәрит Таишев, сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр дип сау булашам. Мәйдан каналыннан Илһам Алик.